Китап булганның башында гыйлем булыр ди татар халык мәкале. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген башваткыч тапшыруда кунакта Татарстан китап нәшрияты хезмәткәрләре. Аларның үзләре белән якыннанрак танышып узыйк әле. Беренче кунагыбыз матур әдәбият бүлеге мөхәррире Гүзәл Габдуллаҗанова. Икенче уенчыбыз матур әдәбият редакциясе мөдире, шагыйрь, журналист, публицист Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Газинур Мурат. Һәм өченче катнашучыбыз баш редакция мөхәррире Рамилә Нуриева. Хөрмәтле уенчыларыбыз, башваткыч уенын башлап җибәрәбез, ләкин уенны башлап җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк. Экранга килеп чыгачак шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән булыр. Сорауы миннән, җавабы сездән. Җавапны яңгыратыр өчен сезгә әлбәттә өстәлдәге төймәләргә басырга кирәк булачак. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорауда кулланыла. Әгәр дә сез авыр сорауга җавапны табасыз икән, бу җавап сезгә 2 балл алып киләчәк. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уены менә шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчыбыз да бик матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә башваткыч уенында бер җиңүче билгеләнә. Иң күп балл җыйган уенчыбыз башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм уенның кагыйдәләре буенча башваткыч уенның җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның сорауына дөрес, төгәл җавап яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобиль дә сезгә таба җилдерәчәк. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорау өстән аска, өченче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Мәктәп, кәтип сүзләре белән бер тамырдан булган сүз. Рамилә ханым. Китап. Китап турында сүз бара. 1 балны тапшырабыз сезгә, Рамилә ханым. Сезнең нәшрият эшчәнлеге белән якыннан танышасы килә. Сез нәрсәләр эшлисез? Мин нәшриятта 15 ел эшлим инде. Мин килгән вакытта мин корректор булып килгән идем нәшриятка һәм менә 3-4 ел инде мин хәзер яшь редактор. Безгә инде китапны китерәләр. Мәсәлән, инде кул язма рәвешендә килә. Кул язма рәвешендә китерәләр китапны. Язучылар, авторлар инде. Аны иң беренче җитәкчелек тикшерә, аннан соң инде баш мөхәррир карый, аннан соң инде чыгарырга яраса, безгә редакторга тапшыралар. Без инде үз чиратыбызда тиз генә перекличка кебек карап чыгабыз, шулай үз бәябезне бирәбез һәм эшли башлыйбыз, инде эшне башлыйбыз. Менә кул язмадан китап булып чыкканчы ни чаклы процесслар, менә бик күп процесс үтә. Ул бик күләмле процесс. Монда бит инде редактор гына түгел, корректор да үз хезмәтен куя, техритлар да, машинисткалар да, шуннан соң инде монда рәссамнар бит инде безнең тышлаган эшлеген, мәсәлән, карарга кирәк, верстка. Ярый, рәхмәт. Булар турында без тапшыруыбыз дәврендә алга таба да матур итеп сөйләшербез. Китап дигәннән Галиҗәнәп китапка башланган бер шигырьне укып үтәргә телим. Бу тапшыруда без аны кабул итәчәкбез. Рәхим итегез, әйдәгез. Китап сүзе. Хөкем итмә, хөкем ителмәссең. Күктән ингән тәүге хәбәрдер. Әл-Мисактан килгән китап сүзен хәкәрәтләү язык хәрәмдер. Угры түгел, тугры булу кирәк. Шулай кушкан китап яшәргә, кассаплыкны кәсеп иткән өчен, купкандыр бу җирдә мәхшәрдә. Кан кыйышы, җан кыйышы булып, барымтага барма күршеңә, хәрәм белән түгел, хәләл белән яшәү индерелгән кешегә. Яманлыкны яман белән ялгау, илгә килгән иң зур казадыр. Илдә һаман канун ишәйгәндә, азгынлык та шулай азадыр. Китап сүзе иңгәстендә дөнья, карыш юлда буя үтмәгән, илдә һаман канун ишәйгәндә, илнең башы чыкмас фитнәдән. Бер кануны меңгә әйләнгәндә, меңгә телләнгәндә үзебез,
Сиват күпірінде кишәрбіз көк. Тұталсақ китап сүзінбіз. Hazır efendi, big zor rahmet. Şul şaklı, iştelikli, şul şaklı, urunlu şiir yangradı. Näqtemene cevabına toru kelgen, big motor şiir. Hem bu şiir oңайından başvatqış tapşırığı elbette sizge bir bal tapşırığı. Hazır efendi, kabul etip alığız. Oyunu biz halqa taba devam ete. Şirattағы сұрау солдан оңға 5-ші сан 5 harften тұрған сөз. Татар халық мәқалінде түшіп қалған сөзіне табырға керек болыр. Ат көрген ат таныр, нәрсә күргән хат таныр. Бәлки кем күргән, бәлки кемне күргәндер керектер. Бу очракта хат таныр өчен укырга кирәк, шулай бит. Укырга кирәк. Үзлегеңнән генә уку кыйын. Ул да булса төймәгә басабыз, Гүзәл ханым. Устаз. Устаз җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Дөрес. Her şakirtнең үз устазы бар, юкка гына әйтелгән сүзләр түгел. Шуннан да сезнең дә бит инде устазларыгыз бар. 2000 елда нәшриятка килдем. Һәм инде әлбәттә бер тәҗрибәсез булгачтан безнең устазлар билгеләнә. Мин корректор булып килдем һәм үземне устазым дип корректорлар бүлегенең мөдире Гөлфәния апага бик зур рәхмәтлемен. Ул мине шушы эшкә өйрәтте һәм шушы эшкә мәхәббәт уятты. Әкренләп эшли старада барам. Һәм 15 елда инде мин мөхәррир булдым матур әдәбият бүлегенең. Әлбәттә анда да устазларыбыз булды. Ул инде беренче чиратта теге үзеңнән теләгең булганда, димәк нәрсәгәдер өйрәнәсең дә. Кемнәрнеңдер эшенә игътибар белән карыйсың, менә шулай эшлиләр икән аны дип. Ул мәсьәләдә инде мин үземнең устазларым итеп Роза Захидуллинаны саныйм һәм Венера Камалиеваны. Алар миңа бу эштә бик ярдәм иттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Нәшрият тарихында һәр вакытта да ниндидер бер мөхәррирләрне язучылар да аерым искә алалар. Ул мәсәлән нәшриятның 100 елы тарихында Рәис абый Даутов һәм Кыям абый Миңлебаевларны бик күп язучылар яратып искә алалар. Һәм инде әлбәттә язучылар алар турында искә алгач, бездә шул исемнәргә таптышырмыйча эшләргә тырышабыз. Менә шулай бер-беребезгә шәкерт, бер-беребезгә устаз булып, яңадан яңа үрләргә ирешергә насыйп булсын, гомумән эшләребез китап нәшриятының эше гөрләп барсын дип телик әле, шулай бит тамашачылар. Üstten asqa 1-ші сан 4 harften тұрған сөз, тағын бір мәқәл, шулай ук бір сөз жетмей. Киіндірсәң, киндір тояғы да кем болыр дейді. Мына киіндіріп қойсаң, матур иттіріп, киндір тояғы да кем болырға мүмкін. Матурлық қойда керек деп әйтелер, дүрісінде. Туйда керек. Кияу. Кияу болар, Рамиля ханым дұрыс. Жауап дұрыс бұл балды сізге тапсырамыз. Kitapны бит менә кул язма итеп кенә чыгарып булмый, шулай бит. Аны бик матур иттереп киендергә кирәк. Аның эшлеген, аның тышлыгын матур иттереп бизәргә кирәк. Теге чыккан һәрбер китап бит инде калышырга тиеш түгел башка китаплардан. Шулай бит. Аның менә бу эшчәнлеген гомумән алып баручы аерым кешеләр бардыр инде. Китапны укучы кулына китереп җиткергәнче ул бик озак юл үтә. Әйтергә кирәк, ул урман кисүче Шиннән башлана. Китап кагаз, кагаз китап ачтан эшләнә бит. Инде киендерү дигәндә, менә без хәзер чагыштырып карасак, китап нәшриятының моннан 20-30 еллык чыкканы белән бүгенгесен чагыштырсак, әлбәттә анда җирдә күрә аласыз. Шуннан да полиграфик яктан, полиграфик эшләнеше ягыннан, сыйфат ягыннан. Бүгенге көндә татар китабы ул миңа калса Авропа стандартларына да, дөнья стандартларына туры килә. Юкка гына безнең нәшриятны әлдән-әле авырлы, зур халыкара китап ярминкәләренә, күргәзмәләренә чакырып тормыйлар, аның хикмәте бардыр. Шуннан да бүген безнең китаплар
бик тә зауклы эшләнә, итеп эшләнә. Бunda әлбәттә инде рәссамнар хезмәте алга чыга. Безнең нәшрияттә, безнең халыкта китап бизәүнең аның бик зур мәктәбе бар, аның классик рәссамнары бар, аның зур тарихы бар. Бик еракка киттем менә безнең Тавил ага Хаҗи Әхмәтов, бик атаклы безнең китап бизәүче ул. Менә Фәридә Хасиянова, безнең бик матур рәссамыбыз. Алар дистәләгән. Һәм бу хезмәт, ул чыннан да бик зур хезмәт, китап бизәү хезмәте. Инде бүгенге кисәк, безнең менә зур еллар хезмәт куя бездә китап динең нәшриятның баш рәссамы Ринат Хәсәншин. Шулай ук бик җаваплы вазифа да эшли. Менә шушы безнең татар китабының йөзен ашуда менә аның Ринат Хәсәншинның аямагында һәм аның командасының, аның Алия нәшәсендә тагын рәссамнар хезмәт куя. Безнең әүлия тарих түгел сабит. Алар бик тә зур җитди эш башкаралар безнең китапны халыкка ирештергә җәһәтеннән. Шуннан да шулай юкка гына халык мәкаләдә менә булай яңгырамый бит. Теге киеменә карап каршы алырлар, акылыңа карап узатырлар ди. Китапны нәкъ тә менә шушы киеменә карап кулга алалар да, аның эчтәлегенә карап нәтиҗә ясыйлар. Шулай бит, китапларыбыз шуннан да матур, алга таба да шушы матур эшчәнлек дәвам итсен, китапларыбыз матур булсын һәм матур эчтәлекле китаплар басылып торсын. Китапларның бизәлеше турында сөйләгәннән соң инде безгә вакыт җиткәндер үзебез алып килгән бүләкләр турында сүз башларга. Менә сез инде күреп торасыз, без монда күбрәк 2021 елда дөнья күргән китапларыбызны алып килдек. Һәм әлбәттә китаплар бик күп чыгып торалар. Шулай да әйтеп үтәсем килә инде, без беренче чиратта юбилейларга игътибар итәбез. Быел Габдулла Тукайның 135 еллыгы булып узды. Билгеләп үттек, шул уңайдан аның өч телдә, рус, татар һәм инглиз телләрендә сайланма әсәрләре дөнья күрде. Шул ук вакытта Мөхәммәд Мәгдиевнең Тукай турында булган мәкаләләр җыелмасы һәм Зиннур Мансуровның Тукай белән әңгәмәләр дигән китап дөнья күрде. Алар барысы да менә шу юбилейны тагын да байыттылар. Муса Җәлилнең туына 115 ел булды быел. Шул уңайдан Муса Җәлилнең шулай ук сайланма әсәрләре рус һәм татар телләрендә басылып чыкты. Һәм инде Муса Җәлилнең тормыш юлын өйрәнгән Рафаэль Мустафинның «По следам оборванной песни» дип аталган рус телендәге китабы дөнья күрде. Бездә озак еллар бер сүз йөрде. Тукай вафаты алдыннан үзенең иң яхшы әсәрләрен туплап бер китап мәҗмуга чыгарырга ниятләгән, әмма ул аны чыгарырга өлгерә алмый калган дип әйтәләр иде. Менә ниһаять шушы Тукайның олуг юбилее уңайыннан бездә нәкъ менә шушы Тукай үзе күзаллаган дип фаразланган китап дөнья күрде. Ул бик саллы китап, ул Габдулла Тукайның мәҗмугаи әсәре дип атала. Менә ул инде чын академик китап, аны Тукайны яхшы белгән белгечләр, галимнәр әзерләп чыгарды. Менә бу да безнең нәшриятның бер юбилей уңайыннан, Тукай юбилей уңайыннан кылган бер җитди зур эше булып тора дип исәпләйм. Менә монда Газнур әфәнде, сезнең китапны да без күрәбез. Бу әле кыйммәтле тавадан төшкән минем шигырьләр китабы. Менә бит. Үзен тынычлый укыйм инде. Балалар өчен бик матур китаплар чыга һәм әйтергә кирәк, елдан ел ул балалар өчен булган китапларның сыйфаты тагын да камилләшә. Ул балаларга гына түгел, өлкәннәр өчен дә бик кызык. Менә сезгә без күчкәнәшкә алып килдек, шулай ук яңа гына табадан төшкән балалар бакчасы энциклопедиясе. Алар 5 китаптан тора һәм тагын шулай ук бик зур эшебез безнең татар халык әкиятләре дөнья күрде. Нәшриятыбызның 100 еллыгы уңаеннан дөнья күргән
китап. Анда безнең нәшриятның эшчәнлеге турында язылган, тарихы турында язылган, һәм әлбәттә инде бик матур фотолар бар. Ул фотоларда безнең нәшрият коллективы. Иң зур бүләкләрнең берсе ул китап. Мөхтәрәм уенчылар, хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә инде башваткыч тапшыру буларның барысында чын күңелдән кабул итеп ала. Сезгә алда рәхмәтләрне җиткерәбез. Һәм әлбәттә тапшырудан, башваткыч тапшыруыннан бершәр бал тапшырабыз үзегезгә. Һәммә барчагызга да, һәрберегезгә дә бершәр бал. Күчтәнәчләр өчен. Давам итәбез алга таба. Сулдан уңга икенче сан 5 хәрефтән торган сүз, кыскартылган фамилиясе, әдәби псевдонимы кирәк булачак бу шәхеснең. Заманында бу язучы китап кибетендә курьер булып эшләгән. Кем турында сүз бара, Гүзәл ханым? Еники. Әмирхан Еники турында сүз бара. Җавабы дөрес, бер балны тапшырабыз сезгә. Алга барабыз, үстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз, синонимы кирәк булыр. Дона, экземпляр. Гүзәл ханым? Тираж. Нисха. Тимәгә басып җавап бирә кирәк, Газнур әфәнде. Һәм җавабы нисха. Менә бу җавап дөрес, бу балны без сезгә тапшырабыз. Бүгенге көндә бит инде компьютер заманы. Барыбызда компьютердан мәгълүмат ничектер күбрәк алган шикелле тоела үзебезгә. Китап укучылар саны ни дәрәҗәдә, гомумән китапларны алалармы, укыйлармы? Кимәгән төсле тоелмыймы? Бүген инде кем әйтмешли, халык ягылып смартфонны укый кебек тоела. Әмма ләкин китапка ихтияҗ ул бер кашында бетмәс. Әлбәттә, мавыгып алулар булай инде ул. Уенчык белән балачага да мауга анасын куяланы кыйга. Китап белән дә бәлки шулайрактыр. Әмма ләкин китап һәр вакытта да безнең кибетләрдә тузан җыеп ятмый, сатыла, китаплар укыла. Әйбит, һәм бигрәк тә балалар өчен китаплар, әйбит, ул бик зур аларга ихтияҗ зур, чыннан да. Әйбит, әгәр дә безнең балалар китабына ихтияҗ бар икән, әгәр дә аңа сорау бар икән, кибетләрдә, әйбит, сәүдәдә, димәк, әле безнең киләчәк алай кымсыз түгел дип уйлыйм. Димәк, балалар бүген китап укыйлар икән, шушы китап укучы балалар алга таба безнең улылар өчен, башкалар өчен чыккан китапларын да укыячаклар дигән сүз бу. Чыннан да шулай булсын, китапларыбыз басылып торсын, китапларыбыз укылып торсын. Давам итик алга таба, сулдан уңга 6нчы сан 5 хәрефтән торган сүз, Дәрдемәндтән шигъри юллар, шигырьнең исеме кирәк булачак. Тәнкәең ак, түшкәйләрен киң яраткан. Биткәйнең иң ұшында мин яраткан. Саклар өчен зифа буен яман күздән, шәшкәйләрен аяк белән тиң яраткан дип язган Дәрдмән үзенең менә шушылай аталучы шигырендә. Шул чаклы матур иттереп бизәгән бит менә. Рәсем. Тимәгә басабыз да. Газнур әфәнде һәм рәсем җавабы дөрес. Кабул итәбез һәм бер балны сезгә тапшырабыз. Алга таба давам итик, сулдан уңга 15нче сан 3 хәрефтән торган сүз, биредә кушма сүзнең бер өлеше бирелгән. Рәссам яки хаттат пумаласын нинди каләм дип йөрткәннәр? Кыл каләм дип йөрткәннәр. Газнур әфәнде җавап дөрес, бу балны да без сезгә тапшырабыз. Алга таба давам итәбез, сулдан уңга 10нчы сан 5 хәреф, китап басып таратучы. Нәшир. Җавабы дөрес, Гүзәл ханым. Бер бал сезгә. Нәшир. Нәшир дип атала ул. Электрон китаплар заманасы бит. Электрон китапларны укыйлар, барыбер да укымыйлар дип әйтеп булмый. Бүгенге көндә безнең нәшрият ул күп кырлы эшчәнлек алып бара дип әйтик әле. Чыннан да нәшриятның сайтында
безнең электрон китаплар урнаштырылган һәм 1000-нән артык китабында бар. Ул безнең сайтның китапханәсендә урнаштырылганнар. Алга таба шулай ук аудио китаплар бар. Аудио китапларны тыңлап була. 7-70 сәгатьлек аудио китап. Һәм бик уңайлы дип саныйм, юлда барганда тыңлап барырга мөмкин аларны. Аудио китапны менә аны бит инде кемдер укырга тиеш, кемдер башкарырга тиеш. Бу очракта кемнәргә мөрәҗәгать итәсез? Монда инде безгә беренче хәтта затлы тавышлы актерлар һәм актрисалар ярдәмгә килә. Безнең нигездә менә шул Камал театры, Тинчурин театры артистлары укыды әсәрләрне. Анда шигъри әсәрләр һәм проза әсәрләр инде. Нигездә. Аларның тавышын һәр татар колагы аңлый, танып белә бит. Һәм бу инде тыңлаганда да шуннан да җанга бер ниндидер рәхәтлек бирә. Таныш тавышын ишеткәч рәхәт булып китә. Рәхәт булып китә шуннан. Шуннан да шулай зур эшчәнлек алып барылганлыгы сизелә нәшриятта. Сез инде заманнан бер чакта да арта калмыйсыз, заман белән бергә атлыйсыз. Әйткәнемчә, нинди генә эшчәнлектә булсагыз да, китап сөючеләрне һәр вакыт сөендереп торыгыз. Иң мөһиме шул гына. Алга барыйк өстән аска 7нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Китапның кәгазь катыргы материалдан гыйбарәт беренче һәм соңгы бите. Тышлык. Ятимәгә басабыз Газинур әфәнде һәм җавабы тышлык аның җавабы дөрес. Бу балны сезгә тапшырабыз. Сез инде әйткән идегез, ярминкәләр оешканлыгында, бу ярминкәләрдә катнашканыгыз турында да менә бу турыда ныклабрак сөйләп үтегезче. Әлбәттә, менә 23 сентябрьдән 27 сентябрьгә хәтле без Мәскәүдә күргәзмәдә катнаштык. Анда инде нәшрияттан да хезмәткәрләр бара бит инде. Без күзәтәбез, тышлыклар ничек эшләнә. Мәсәлән, онда китапларны башка нәшриятларына ничек эшли, чит ил китапларында карыйбыз, аларның эшләнешен, бизәлешен, тәҗрибә уртаклашу, анда лекциялар була, аларны тыңлыйбыз инде без. Аннан соң үзебезгә кайбер өлге итеп, кайбер китапларда сатып алабыз, кирәкле булган. Мәсәлән, үзебезнең балаларга да, аннан соң нәшриятка кирәкле китапларында алып кайтабыз. Һәм бик эчтәлекле шундый матур күргәзмә килеп чыга, аларны катнашасыз, кулланасыз. Сез башка нәшриятның китапларын күзәтәсез, аласыз. Безнең китапларны, безнең нәшриятның китапларын башка кулланучылар да кабул итә икән. Димәк, без базар икътисадында җәмгыятьтә, шуңа әйтәм бит, җәмгыятьтә конкурент булырга сәләтле бик матур нәшрият дип әйтергә кирәк. Рафил, сез чыннан да дөрес билгеләп үттегез. Нәшрият бүгенге көндә генә түгел, ул инде үзенең 100 еллык тарихында һәрвакыт аягында нык басып торучы нәшрият булды. Чөнки моңа аның бүгенге көнгә кадәр эшләп килүендә әлбәттә ул дәүләтнең ярдәме бик зур. Без бүгенге көндә үзебезнең республика президенты Рөстәм Нургалиевичка бик зур рәхмәтлебез һәм бик зур телебезне саклауда зур эшләр алып баручы Татарстан Республикасы президенты каршындагы телне үстерү һәм яклау комиссиясе бик зур рәхмәтлебез Марат Готовичка. Әйтергә кирәк, безнең генераль директорыбыз Илдар Камилович та шул комиссияның бер әгъзасы. Алар безгә бик зур заказлар бирәләр. Ул заказларны без вакытында үтибез һәм сыйфатлы итеп үтибез һәм шуның белән барлык китап укучыларны сөендерәбез. Соңгы вакытта без менә балалар бакчалары өчен, мәктәпләр өчен плакатлар әзерлибез. Ул плакатларда безнең татар әдәбиятының классиклары борынгы чордан алып бүгенге чор әдәбиятына кадәр булган язучыларыбызның фотопортретлары һәм аларның канатлы сүзләре язылган. Шул рәвешле без китап белән генә түгел, менә балалар бакчасы диварларын, мәктәпләрне ул үзенә күрә бик матур бизәлешле, шуңа күрә ул без балаларда беренчедән әдәбиятка мәхәббәт уятабыз һәм матурлыкка мәхәббәт уятабыз дип саныйбыз. Рәхмәтебез бик зур ул комиссияга безнең. Һәм гомумән һәр яклап ярдәм күрсәтүче җитәкчеләрнең һәммә барчасына да олы рәхмәтләрне җиткереп кала Татарстан китап нәшрияты.
Алга барыйк сулдан уңга 16 сан 3 хәрефтән торган сүз китаптагы кагаз табагының бер ягы. Китаптагы кагаз табагының бер ягы. Рамила ханым, бит. Җавабы дөрес, тимәгә бастыгыз. Бит. Җавапны кабул итәбез, бер басырдык. Хөрмәтле уенчыларыбыз, без инде аралаша сөйләшә торгач, баш ваткычыбызның яртысына килеп тә җиткәнбез. Кемнең күпме бал җыганын игълан итеп алырга вакыт җиткәндер дип саныйм мин. 4 бал ияләре Гүзәл Габдуллаҗанова һәм Рамила Нуриевалар. Һәм әлегә 6 бал иясе Газинур Мурат. Башваткычның икенче өлешен башлап җибәрәбез һәм чираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 11 сан 5 хәрефтән торган сүз татар халык мәкале бер сүзе төшеп калган. Бу сүзне табырга кирәк булачак. Патша үз илендә генә патша. Кем һәр кайда да галим? Галим үз илендә. Тимәгә басырга да җавапны яңгыратырга кирәк. Галим әлбәттә. Мин инде ялгышып хәтта җавабын яңгыратып куйдым. Галим дигәннән, сез бит инде күп кенә язучылар, шагыйрьләр, барысы шул исәптән галимнәр белән дә эшлисез. Менә ничек галимнәр белән эшләүе, ничегрәк ул? Галим бит әле ул бит инде бөтен нәрсәне белә. Юк, галимнәр дә шул безнең шикелле кешеләр бит инде алар да. Бернинди авырлыгы юк. Менә без хәзер безнең сүзлекләр эшлибез. Татар теленең аңлатмалы сүзлеге аның икенче басмасы чыгачак, Алла бирсә. Монда инде ике якның да бер-берсенә ышануы кирәк. Галим үзенең эшен алып килә икән, димәк ул ышанып килә, китабым уңышлы чыгар дип. Бездә инде аларның хезмәтләре яхшы чыксын өчен үзебезнең бөтен тырышлыгыбызны куябыз. Шуңа күрә аңлап эшләгәндә сыйфатлы китап чыга һәм ике якта канәгать кала. Һәм шуннан да шулай, бүген чыккан китапларга без игътибар итсәк, алар бар яктан да камил, алар төзек, алар матур, аларны менә бүген кулга алып, рәхәтләнеп укыйсы килә торган бер дигән китаплар. Чираттагы сорау өстән аска 8 сан 6 хәреф. Фамилиясе кирәк булыр бу шәхеснең. Россиядә татар телендәге беренче басма әлифба авторы Рамила ханым инде мин әйтеп бетергәнне дә көтмәдегез. Җавабы чыннан да дөрес. Хәлфин, бер балны сезгә тапшырабыз. Сездән инде әлифбалар чыга, әлифбалар бастырасызмы? Әлбәттә бастырабыз һәм менә бер үзенчәлекле басма турында әйтеп үтәсем килә. Балалар өчен Фәйрүзә апа Мөслимованың Татарча әлифба дигән китабы ул 2020 елда дөнья күрде. Зур форматта һәм һәрбер хәрефкә шигъри юллар бирелгән. Һәм инде әлбәттә матур итеп тирән эчтәлекле итеп бизәлгән китап. Менә ул да инде шуннан да шул әлифбаларның бер дәвамы булып тора. Сезнең китап нәшриятының бер эшчәнлеге, тагын бер хезмәте дип әйтергә кирәк инде. Яхшы, китап нәшриятының әйткәнебезчә эшләмәгән эше юк. Алга да алга инде үзләренә. Без алга дәвам итик. Чираттагы сорау сулдан уңга 18 сан 5 хәреф. Бу сүзләрне кем әйткән? Килер заман. Һәр язучының үзен, сүзен вә шәхси тормышын инәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыгарлар әле дигән. Газинур әфәнде? Габдулла Тукай әйткән бу сүзләрне. Җавабы дөрес, бу балны без сезгә тапшырыйк. Чыннан да Тукай китапларын көндә бастырып торсаң да, аңа әлбәттә инде сорау бер чыкты да кимемәс. Габдулла Тукай иҗаты, Габдулла Тукай шигырьләре, ул безнең инде күңелгә канга сеңгән дип әйтергә кирәк. Кызлар, сезгә мөрәҗәгать итәм инде. Газинур әфәнде инде ул шагыйрь буларак, аннан шигырьләр укыйсызмы дип сорау бәлки урынлы булмас. Сез үзегез шигырьләр укырга яратасызмы соң? Менә сез бит инде китап нәшриятында эшлисез. Күпме әсәрләр, күпме шигырьләр сезнең кул аша, сезнең кул аша уза бит инде. Күңел аша хәтта уза. Күңел күз аша. Дөрес әйтсәк, күңел күз аша уза. Шигырьләр укыйм. Мин күбрәк проза өлкәсендә инде эшлим. Шигырьләр безнең матур әдәбият редакциясе, Газинур абый, Илһам абый, Ногманов инде, Галимҗан Гыйльманов, алар инде безнең нәшриятта
эшчәнлек алып баралар ул өлкәдә. Нәшриятта шәй дәверендә инде шигырь китаплары да бар, проза әсәрләрендә эшлибез. Үзебезгә охшаган шигырьләрне кайвакытта билгеләп тә куябыз. Я инде Instagram битләренә дә чыгарабыз, андый хәлләрдә булгалый. Мин үзем соңгы елларда Равил Фәйзуллин белән эшлим. Без аның белән бер елны Татарстан Язучылар берлеге тарихын бастырып чыгардык. Аннан соң аның үзенең 75 яшьлеге уңайыннан альбом дөнья күрде. Менә бу ел инде тиздән аның ул төзүче булган китап «Әхсән хатлары» дигән бик уникаль китап чыгачак. Ул безнең Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фатхетдиновның Равил Фәйзуллинга язган хатлары. Ләкин ул гади хатлар гына түгел, бик тирән эштәлекле, дөньяви проблемаларында күтәргән, тел проблемаларында күтәргән, сәнгатебезнең, әдәбиятыбызның киләчәге турында да тирән фикерләр белән язылган хатлар. Тиздән дөнья күрәчәк һәм бик күпләр, әлбәттә инде күбрәк әдәбият сәнгать белән кызыксынучылар игътибарына ул хатлар бик кызыклы булыр дип өметләнеп калабыз. Һәм инде әлбәттә Равил Фәйзуллин белән эшләгәчтән мин бүгенге тапшыруга аның бер шигырен алып килдем. Әйдәгез, рәхим итегез. Равил Фәйзуллин илләр җирләр гизүчегә. Йөр, күр, бел син күп җирләрне, күп илләрне. Сау җаныңа һәрбер тараф якын булсын. Күзең күргән һәр матурдан, һәр яңадан күңелеңә хикмәт кунсын, акыл кунсын. Дөнья зур. Шәп, балкышлар бик күп очрар. Егетлегең сыналыр да инде шунда. Һич тап төшермәсен җаныңдагы туган җирең, туган илең яктысына. Файдалына күргән җирләр бергәнчә ал, тик үзең дә алган җиргә нур чәчә ал. Менә бит шунда иштәлеге белән дә, яңгырашы белән дә бик матур шигырь, Гүзәл ханым. Мондый шигырь хөрмәтенә бер балны бирмәү бу инде гаделсезлек булыр иде. Тапшырабыз бер балны сезгә, рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Менә шушы шигъри дулкында тапшырыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорауга тукталыйк. Өстән аска 13нче сан 4 хәреф. Кытайда югары сыйфатлы кәгазьне нәрсәдән җитештергәннәр? Кытайда Газнур әфәнде, ефәктән җитештергәннәр. Җавабы дөрес. Бу бал сезнеке. Biz kitap nəşriyyatının 100 yıldan artıq qayıqıbaq deyimiz. Lakin onun bilen şiklənmi bizden nəşrlik işi Qazanda, Anqaşıda bizden bik otaqlı nəşriyyatlar, basmaxaneler işləgən, güldəb işləb turğan həm işgəligiz vardır. Önün Qazan nüsxəsi, otaqlı, dünya otaqlı basma ol, Qazanda basılğan. Hem aytasım kile, mene bizning qardaş, boytaq qardaş xalqlarının birinci alifbaları, birinci tuğan til kitapları şulay yo'q. Zamanında Tatariston kitap nashriyatında dünya ko'rgan. Qozoqlarni qilib bo'lsammi, boshqalarni qilib bo'lsammi, shuvoshlarni qilib bo'lsammi, mene boytaq xalqlarni, qirg'izlarni qilib bo'lsammi, ularning birinci alifbaları, birinci tuğan til kitapları naq mene Qozanda, Qozan nashriyatlarında dünya ko'rgan. Bu яктан безнең шуннан да мактанырлыгыбыз бар. Татар халкы гомер-гомергә укымышлы халык булган һәм алга таба да менә шушы дәрәҗәсен югалтмасын иде дигән матур теләктә калыйк. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, әйтеп үткәнемчә, теге авыр сорауга килеп җиттек без сезнең белән. Димәк, авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 бал иясе булачак. Сулдан уңга 19нчы сан 5 хәрефтән торган сүз булачак. Ул Татар Пролетар Язучылар Ассоциациясе органы. Гүзәл ханым? Тап мәл. 5 хәреф. 5 хәреф. Рап булмы? Юк, Газнур әфәнде. Шундый исемле журналда булган, хәтта Атака. Атака дип аталган. Менә бу җавабы дөрес. 2 бал игълан иткән без икән. Шушы 2 бал иясе Газинур Мурат булган.
барабыз үстән аска 14-нче сан 4 хәреф. Бу сүзнең тамыры йорт сүзенә барып тоташа. Гадәттә күчмә халыкларда күбрәк Юрты дип атала, җавабы дөрес. Бал сезнең кәрәмгә, ханым. Йорт дигәннән чыннан да китап нәшриятының үз йорты, үз бинасы бар. Бер йортта бер гаилә булып бик матур итеп яшәп ятасыз. Китаплар чыгып тора дип бит инде, әйме? Яңа басма, яңа китаплар чыгачагын без каян белә алабыз, аның турында берәр ал хәбәр җиткереләме? Instagram битләре бар бит инде, Таткниганың Татарстан китап нәшриятының шул Instagramнан белергә була инде. Аннан соң ВКонтакте челтәрендә дә бар. YouTube'ка да чыгарып киләбез инде, күп кенә аудио, видео язмаларны дип әйтергә кирәк. Һәм сайтта инде, сайт яңа чыккан китапларыбызны якыннан тагында якыннанрак танышу өчен, әлбәттә безнең Татмедиа бинасында Әдәби кафе дигән китап кибет эшләп килә. Без күп кенә яңа чыккан китапларның презентациясын нәкъ менә шунда үткәрәбез. Ул бик күңелле очрашу. Өстәл артында кахва эчеп, чәй эчеп, һәм авторның үзе белән аралашып уза торган чара. Автограф алып әле. Автографларны бирәләр авторлар. Бик матур чаралар ярдәмендә тәкъдим ителә безнең яңа китапларыбыз. Һәм шушындый матур китаплар тагы да чыгып торсын, бундый менә матур чаралар, Әдәби кафедагы шушындый матур чараның узуы да безнең инде татар халкының, татар милләтенең үсештә булуы, ниндидер яңалыкка омтылу турында сөйли минемчә. Сулданунга 12-нче сан 5 хәреф, фәнни әдәбият, нәфис әдәбият, матур әдәбият дип әйтәбез бит инде. Рамила ханым, җавабы дөрес, бу балны тапшырабыз сезгә. Нәфис әдәбият дип әйтәргә кушалар, шулай дөрес буладыр да бәлки, ләкин инде безнең телебезгә матур әдәбият дип кирип калган. Без аны шулай әйтәбез, шулай сөйләшәбез. Нәфис булса да, матур булса да, безнең әдәбият инде ул. Безнең әдәбият иң матур әдәбият минемчә. Алга барыйк, Сулданунга 17-нче сан 3 хәреф, тагын бер мәкаль, шулай ук бер төшеп калган сүзне табарга кирәк булачак. Ябага тайны хурлама, язга чыкса ат булыр. Яшь егетне хурлама, укыса илгә кем булыр? Яки нәрсә булыр? Бай. Илгә бай булуы... Ай. Белмим инде аның. Дан. Юк. Хан. Якын. Якын. Баш булыр. Баш булыр дибез. Җавабы дөрес. Бу балны тапшырабыз сезгә. Баш дигәннән бит инде баш редакторыбыз бар безнең. Әйме җитәкчелек дип әйткәндә инде мин әйтәсем килә, менә ул эшне оештыра белә. Мәсәлән, кемгә нинди шигырь китабы бирергәме, кайсы редакторга нинди эш бирергә, мәсәлән, яисә ул проз өлкәсендә, мәсәлән, яхшы эшлиме ул редактор, һәм башкалар, менә шундый эшнең анар тизләтү буенча да ул әйтә инде, кызлар, егетләр, әйдәгез тизрәгрәк эшлибез дип инде, шулай салпыякка салам кыстырып, матур итеп мактап, Ленар Шәйхов баш редактор буларак һәм җитәкчелек дигәндә инде безнең шундый заманча фикерли белгән, заманча эшли белгән һәм киң эрудицияле Сәгъдәтшин Илдар Камил улы. Нык басып тора торган китап нәшрияты, ул юкка гына шулай дип әйтмәйбез имә. Җитәкчелек дөрес юнәлештә эш, дөрес юнәлештә стратегия алып барганда, әлбәттә инде киләчәгебез өметле булыр дип. Алга барыйк, өстән аска 9-нчы сан 6 хәреф, китап күчереп язучы. Гүзәл? Хаттат. Хаттат дип атала. Җавабы дөрес, балны сезгә тапшырабыз. Чыннан да китап күчереп язу ул бик зур хезмәт, аның аерым бер осталарда булган. Борынгы китапларыбызның сакланып калу өчен бик матур осталарга бурычлыбыз. Хөрмәтле уенчылар, алга таба барабыз. Чираттагы сорауны яңгыратам. Сулданунга 21-нче сан 7 хәреф, синонимы кирәк булачак. Бу гарәп сүзе. Җыентык, альманах. Мәҗмуга. Газыр әфәнде, җавабы
Мәҗмуга җавабы дөрес. Инде бу сүзне сез үзегездә беренче тапкыр кабатладыгыз. Бу балны без сезгә тапшырабыз игәле. Рамиля ханым, сездән бер иҗат җимеше кирәк бу тапшыруга. Җырлармын инде. Мәйданыбыз сезне көтеп тора. Рамиля ханым, рәхим итегез, мәйдан турында. Şişmeler gerek, saf hislerim, jırımda dolgunar, jırım kaynar şişme olsa, tatlı soğan üzülmüşüm, yüreğim, hizmet yiyen halkıma. Jırım kaynar şişme olsa, tatlı soğan üzülmüşüm, şadlık, kıyaş nurları bulur. Valıqıy minem, күңелем күгендә. Йөрәк җырларымда шулай, кыяш кебек якты нурлар. Сипсен иде, тауып үскән җиремә. Йөрәк җырларымда шулай, кыяш кебек якты нурлар. Сипсен иде, тауып үскән җиремә. Шул чакта күңелгә үтәрлек матур җырларын бүләк итте Рамиля ханым. Әлбәттә, инде без дә бер балны тапшырып узабыз үзенә. Хөрмәтле уенчылар, игътибар итегез, без инде иң ахыргы сорауга килеп җиттек. Һәм әлбәттә, өстән аска 20-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Антонимы кирәк булыр. Чәшмә әсәр. Чәшмә булса инде проза була. Йонс. Шигырь булса, ул була. Тезмә. Тезмә була, Рамиля ханым. Җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Һәм инде, мөхтәрәм уенчылар, шуның белән шул баш ваткычны без сезнең белән чишеп бетердек. Нәтиҗә булайрак 7 бал иясе Гүзәл Габдуллажанова. 10 бал иясе Рамиля Нуриева. Һәм әлбәттә инде уеныбызның җиңүчесе 11 бал иясе Газинур Мурат. Уенның иң рәхәт мизгеленә килеп җиттек. Ул да булса әлбәттә бүләк тапшыру мизгелләре. Сезне бүләк киштәсе янына чакырып алам. Гүзәл ханым, рәхим итегез. Гүзәл ханым, менә шушы серле шар сезнең кулларга. Сезгә дигән бүләкне без әлбәттә бергәләп эзләп табачакбыз. Рәхим итегез. Оттыргыч ярдәмендә эзләп табыйк без аны. Шарыбыз кирип китте. Һәм ничәнче санга килеп төшәр? Рәхим итегез. Шар китте, һәм ул килеп төшә безнең 8-нче санга. Гүзәл ханым, әлбәттә, бу бик тә кирәк җиһазларның берсе. Менә шушы чәйнектән чәй ичеп утырган чакларында баш ваткыч тапшыруын искә алырсыз. Һәм шулай ук инде Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясында онытмагыз ярым искә алырга. Менә шушы чәйнек сезнең кулларга. Кабул итеп алыгыз. Китап тел сакчысы ул. Гырыф-гадәтләребезне, әдәбиятыбызны, тарихыбызны, мәдәниятебезне, сәнгатебезне һәм яшәү рәвешебезне киләчәк буыннарга илтүче илчедә. Шуңа күрә өлкән яшьтәмебез, кече яшьтәмебез китаптан бер кайчанда аерылмыйк. Рамиля ханым, рәхим итегез янәшәмә. Менә шушы кызыл шар ярдәмендә сезгә дигән бүләкне эзләп табып карыйк әле, рәхим итегез. Шарыбыз менеп китте. Һәм ул килеп төшә кабаттан 8-нче санга.
Шулай ук 8-нче сан шушук шәйнекне без сезгә тапшырабыз, сезнең кулларыгызга. Китап нәшриятында гүлдер шәй ичеп кенә утырырсыз инде, башваткычны искә алып, кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт. Форсаттан файдаланып, мин инде шушы ТНВ каналына рәхмәтемне әйтәсем килә, шушы тапшыруны оештыручыларга, Рафил сезгә бик зур рәхмәт. Шулай рәхмәтемне әйтәсем килә бүген минем белән килгән хезмәттәшләремә, җитәкчелегебезгә, безне шулай ышанып, шулай безне шушы тапшыруга җибәргәннәре өчен әйтәсебез килә. Якыннарыма, туганнарыма, дусларыма бик зур рәхмәт. Газнур әфәнде, уеныбызның җиңүчесе буларак рәхим итегез янәшәмә. Һәм әлбәттә җиңүчегә башваткыч тапшыруыннан Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясыннан менә шушындый үз пешергеч бүләккә алкышлар астында сезне кулларга тапшырабыз, кабул итеп алыгыз. Һәм әлбәттә уенның кагыйдәләре буенча без сезгә тәкъдим итәчәкбез супер уен. Супер уенда шушук экранга кабаттан килеп чыгачак шакмакларга мәкаль яшерелгән. Мәкальнең бер генә сүзе билгеле. Шушы билгеле сүз ярдәмендә 1 минут эчендә сез бу мәкальне тулаем, тәгаен дөрес итеп җавап итеп яңгыратасыз икән. Шушы үз пешергеч белән беррәттән шул исәптән автомобильдә китап нәшриятына таба юл алачак. Инде сез мәкальне дөрес шишмисез икән, хәтта бер генә сүзе булса да дөрес булмый икән, сез инде әлбәттә колак кагасыз машинадан да шушы үз пешергечтән дә миннән тәкъдим супер уен. Сездән җавап. Беләсезме? Әлегә юк. Мин башваткыч тапшыруын шактый тамаша кылган кешеләрнең берсе. Анда әгәр дә менә шушы соңыннан тәкъдим ителә торган мәкальне, хәтта шул мәкальләрне җыеп, иштом итеп туплаган Нәки Исәнбәт үзе уянып торып кайтса да, ихтимал аны әйтеп бирә алмас иде. Иманым камил. Шуңа күрә мин дөресен әйткәндә башваткыч тапшыруның төсе итеп саклар өчен мине супер уеннан баш тартып, сезнең бүләгегезне кабул итеп алам. Әлбәттә, Газнур әфәнде, ихтыярыгыз, без һич тә каршы килмибез. Сез уенның җиңүчесе. Безнең илгәүләребез нинди генә авыр шартларда яшәсәләр дә, нинди генә кыен ашасалар да, һәр вакытта да китап сүзенә иман китереп яшәгәннәр. Без дә алардан һәр вакытта да үрнәк алып, алар үрнәгендә гомер итсәк иде. Без дә китаплы кавым булып яшәсәк иде. Китапка, китап сүзенә иман китереп яшәсәк иде. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башваткыч тапшыруында Татарстан китап нәшрияты хезмәткәрләре кунакта булдылар. Алга табада матур, кызыклы, зәвыклы, эчтәлекле китапларыгыз белән китап сөючеләрне сөендереп яшәгез дип телибез үзләренә. Сездә чыккан китапларны халкыбыз ябырылып укысын. Һәм инде әлбәттә киләсе башваткыч тапшыруында очрашканчыга кадәр дип саубуллашабыз сезнең белән.